Сәлам, дуслар! Без бүген Фотода дигән өр-яңа проектыбызны башлап җибәрәбез. Аның асылы танылган шәхеснең фотоальбомнарын карап, әзрәк хатирәләр чишмәсенә кереп алу, чумып алу. Бүген безнең кунагыбыз Кәрим Тинчурин театры актрисасы Резидә Сәлахова. Резидә, сәлам! Сәлам, Илгизә! Сәлам, хөрмәтле тамашачылар, Шәһри Казанлы укучылар, барыгызга да сәлам. Мин әлеге проектның башында торучы буларак үзем дә шундый зур җаваплылык тоям. Аллага тапшырып башлыйк, әйме? Резидә безнең чакыруны бик тиз кабул итте, бик ризалашып, канатланып килеп җитте. Менә ул бөтен фотоларын җыеп килгән. Һәм бөтенесендә дә шундый төгәллек, шундый чисталык, шаккаткыч, бөтен кеше дә шулай эшләсен дип сокланып карап тордык. Рәхмәт. Гомумән, безнең профессия бит инде актерлык профессиясе, ул дисциплина белән, тәртип белән бәйле. Кеше үзе дә бик дисциплинированный булырга тиеш, аның тәртибе бишле булырга тиеш. Чөнки актерлык һөнәре ул бик җаваплы һөнәр. Һәм ул үзең дә җаваплылык тоярга тиешсең, коллективың өчен, партнерларың өчен җаваплылык тоярга тиешсең. Ә хәзер инде мин әни булгач, хатын булгач, минем инде җаваплылык артканнан арта бара. Шуңа күрә без инде кечкенәдән җаваплы булырга өйрәнгән кешеләр. Һәм әлеге җаваплылыкка мине, әлбәттә, әтием белән әнием өйрәтте. Әйдәгез, әти белән әнидән башлыйк әле. Менә махсус әти белән әнинең яшьлек фотосын алып килдем. Әтием Саляхов Нурислам Мансурович, Яшел Үзән районы, Күлбәш авылында туып үскән егет, әнием Гыйльметдинова, кыз фамилиясе буенча бүген инде Саляхова, Гөлфәния Хуҗа кызы. Ул безнең Алабуга районы Илмәт авылында туып үскән. Аларны Казан кавыштырган. Казанда танышканнар әнием укыганда, әнием фармацевт, әтием водитель, шофер, гомер буе машина йөртте, бүгенге көндә инде саклый барыбызны да, охранада тора. Менә шушы ике яшь йөрәк кавышканнан соң, дөньяга 1800, ой, 1800 1985 елда башта Екатерина, что ли? Чыгыннан. Башта апам туа Миләүшә исемле 85-тә, аннан соң инде 89-да. Менә монда сорау. Кемгә күбрәк ошаган? Әйе. Карагыз әле игътибар белән. Кемгә күбрәк ошаган икән? Мине күбрәк әтигә, әтинең әнисенә ошаталар. Менә монда инде әти белән әниемнең хәзерге чагы. Менә шулай да әтигә ошаганмындыр. Әти кызы диләр инде мине. Минем менә бу фотога тукталып китәсем килә. Игътибар белән карагыз әле, башка береккән бүрекләр чоры. Шундый җылы чор бит. Әйе, рәхәт чор. Балачак бит инде ул болай да бик рәхәт вакыт. Бу 96, хәтта менә артында язылган 1996 елның 10 феврале циркта төшкәнбез дигән. Монда бу чын аю җәмәгать. Әти монда аюдан куркып безгә елышкан. Бу минем яраткан комбинезоным, әнинең яраткан бүреге, апаның яраткан ободогы. В общем, монда бөтен нәрсә яраткан һәм бер-берсен яраткан кешеләр. Балачак рәхәт чак инде. Минем менә бу фотога да тукталып китәсем килә. Монда Резидә шундый сабый. Менә шоколадның рекламасында бар бит балалар. Шундыйга ошаган. Менә карап үтегез әле. Бу инде бөтен кешедә була торган бүрек. Мондый бүрек бөтен кешедә бар иде, миңа калса ул теге юлбарыс не төшкән, принты төшкән бүрек, мутон һәм моны иттереп резинкасын шапылдатып өскә күтәреп куядыр. Яраткан шарфым, туным, бу садикта төшкән фото. Бик ошый миңа бу фото. Мин монда килеп шундый. Бу чын чын төлке. Бу чын төлке. Бу шулай балалар бакчасында төшкән фото. Бу төлкедән бик нык курыкканымны әле дә хәтерлим. Һәм ул да инде билгеле бездән курыкты. Анда бер зал бала. Һәм ул бездән куркып, хәтта теге мондый бәләкәй урындыклар тезелә бит инде музыкальный залда, садикта. Ул менә шул урындыклар астыннан менә болай зал буйлап йөгергәне әле дә күз алдымда. Менә ул вакытта миңа 5-6 яшь инде, ләкин һаман шул хатирә күңелемдә саклана. Бу чын төлке белән төшкән көн шундый ни. Монда Резидәне кемдер ачуланган, кемдер үпкәләткән. Юк, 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 бу минем балачактагы һәрвакыт ни, йөземдә була торган эмоция иде. Туганнар хәзер дә менә Әскәргә карыйлар, минем улым. Әскәр шулай теге елмаюга бик юмарт дип әйтмәс идем, ул күп, күп вакыт теге кешегә ачылып китми, болай әзрәк бүртенебрәк йөри инде башта. Гел әнисе диләр, әле менә кичә генә безнең әниләрдә аш булды, шунда туганнар җыелды, туганнар әйтә, Әскәр гел Резидә, ди, Резидә дә шулай итеп бүртенеп йөри иде кечкенә вакытта, диләр. Менә мин гел шулай каш астыннан карый торган булган. Монда әле тагын бер фото бар. Ә, бу минем озын чәчле чагым бит әле, аны да күрсәтик әле. Бу Котки исемле эт иде, туганнарның эте, ярата идек шуны. Мин гомумән эттән үлеп куркам үзем, чөнки мине өч, өч тапкыр, өч тапкыр мине эт тешләде, җәмәгать. Ышанасызмы? Өч тапкыр. Һәм мин гомерлеккә куркып калдым, әлбәттә. Минем менә Без монда охшаган тоже. Шулаймы? Бик нык куркам. Панический страх диләр бит, менә минем этләргә карата шундый курку калды. Башта э, беренче тапкыр мин балалар бакчасына йөргәндә үзебезнең эт тешләде Тузик. Аннан күршеләрнең Джек исемле этләре, исемле түгел инде, кушаматлы дисәк дөресрәк булыр. Һәм инде студент чакта э, мин училищега, театр училищесына менеп барганда, үзәктә, Казан үзәгендә, Чапова урамында, теге урам этләре Урамнары белән хәтерлим. Әйе, син нәрсә ул гомерлеккә уелып калды минем күңелемдә. Алар мине сырып алдылар, урам этләре, һәм Аяктан тешләп, джинсымны ерттылар. Ул көнне әле актерлык осталыгының имтиханы, валерьянкалар эчеп, көчкә тынычландырып, көчкә мине өйгә китерделәр. Уф. Ә монсы, монсы тузиклар, джеклар. Резидә Сәлаховнадан сезгә сүз юк. Ярамый. Эмоция гына. Э, бу минем күбрәк училище белән бәйле, Казан театр училищесы белән бәйле альбомым. Моны миңа дус кызым бүләк иткән иде. Резидушка, звездочка моя, поздравляю тебя с днем варенья дигәндә. Әйе, моны миңа э, балачак дустым Гөлнара бүләк иткән иде. Бүгенге көндә инде Иваново шәһәрендә э, татарларны татарлаштыру эше белән шөгыльләнүче җан дустым минем. Ивановога күчеп китте кияүгә чыгып. Э, бу безнең беренче курс. 2004 елда мин 4 татар гимназиясен тәмамлап, бишлегә генә Казан театр училищесына юл тоттым. Э, ул вакыттагы Тинчурин театрының баш режиссеры Рәшит Заһидуллин курсына укырга кердем. Туктатып алыйм әле. Э, Илгизәр абый белән әңгәмәдә очрашканда Илгизәр абый сер итеп кенә Резидә Сәлахова журналист булырга җыенган дип әйтте. Дөрес хәлме бу? Дөрес сүзләрме бу? Дөреслек бар монда. Э, чыннан да Илгизәр абый минем турыда шактый күп белә, ни өчен икәнен аңлатам. Илгизәр абый ул вакытта Киров районында, мин бит инде кировчанка. Мин Киров районында туган бала, Киров районында укыган, бүгенге көндә Киров районында яшибез, Аллага шөкер. Мин Залесный кызы тумышым белән. Э, хәзер инде Киров районында яшибез гаиләбез белән. Һәм э, ул вакытта мин мәктәптә укыган чорда Татарстанның халык артисты, Тинчурин театры артисты Илгизәр абый Хәсәнов Киров районының Заречье дигән балалар иҗат үзәге дип әйтимме соң инде, әйе, иҗат үзәгендә укыта иде. Һәм ул мине шигырь сөйли торган конкурска әзерләде. Шунда таныштык без аның белән. Мин 9 сыйныфны тәмамлап киләм. Мәктәптән китәсе килә торган чор, чорым э, һәм кая китим микән дип баш ватып йөргән вакытым. Музыка училищесына керү идеясе дә булды. Э, журналистика белән бәйле микән дигән, филология белән бәйле микән дигән чорлар да булды. Ләкин шул вакытта менә Илгизәр абый белән танышып, Илгизәр абый миңа туры юл күрсәтте дисәм дә була, һәм ул минем язмышымны хәл итте. Ул мине э, конкурска әзерләгәндә, күрәсең, ниндидер бер сәләтемне күреп алгандыр инде. Бала театр училищесына барасың килмиме? Анда менә безнең театрыбызның баш режиссеры Рәшит Заһидуллин курс җыя ди. Мин уйладым, уйладым да. Точно әйтәм. Мое. Мое, минеке, мин театр артисты булам дигән фикер уянды. Бер кнопкага баскан кебек мин өйгә йөгереп тә кайттым. Әнигә, әти белән әнигә әйтәм, мин театр артисты булам, мин училищега керәм дим. Шуннан Илгизәр абый безне мине әзерләде имтиханга, 2 ай эчендәме, инде анда бер ай эчендәме. Э, әзерләнеп училищега кереп киттем инде мин җәмәгать шулай итеп минем монда мондагы язуларга да тукталып китәсем килә монда һәр фото астында һәр фото астында язу бар менә монда все 32 зуба дигән зубная паста зубная пастаның исеме дә бар но бу реклама булачак әйе аны без аны әйтеп тормыйбыз әмма фото бик матур Монда әзрәк цензура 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 монысын күрсәтергә ярамый Елмаеп төшкән фото монысы. Так, монысы, менә хә бу фотога да тукталып китик әле. Бу Арча районында төшкән фото. Менә Рәүф абый. Ням-ням. Ням-ням. Рәүф абыйның дачасында. Э, Бәрәзә авылы Арча районы дигән. Рәүф абый ул безнең курс җитәкчесе иде. Э, сәхнә теле укытучысы безнең. Мин аңа гомерем буе рәхмәтле булачакмын. Рәшит Муллагалиевичка да, безне әле тагын Шамил Тимергалиевич э, Фәрхетдинов та укытты театрыбыз артисты, аңа да мин э, гомерем буе рәхмәтле һәм Рәүф абыйга. Бүгенгесе көндә мин Рәүф абыйның ассистенты булып эшлим Казан театр училищесында. Рәүф абый безне үзенең бакчасына Арчага алып кайта торган иде. Э, без инде әлбәттә ярдәм дә итә идек, бәрәңгедән корт җыя идек кызлар, малайлар утын кисә, утын яра, аннан соң мунчалар кереп, Шашлыклар кыздырып, менә шулай итеп теге курсны бер тагы да бердәм итә торган бер чара иде ул, һәм без авырсынмый идек менә шулай теге эшләр эшләргә, Рәүф абыйга ярдәм итәргә, чөнки үзебезгә дә күңелле була торган иде. Әле эштән туктап, сәхнә теле имтиханын кабатлап ала идек, хәтта шунда дача йортында менә килә идек. Абый бик акыллы, зиһенле кеше, әйе. Үзенең Үзенең эшен дә эшләткән. Ашаткан тагын. Әйе. Һәм төркемне дә берләштергән. Әйе. Менә монда Резидә Сәлахова бик тәмле шашлык исләренә хозурланып утыра. Менә мондагы күп фото шул вакытта, менә болар барысы да шул Арчада төшкән фотолар. Бу кем микән? Бу мондый Бу фотога комментарий да әйтә алмыйча торам әле. Шуңа язылмаган да монда комментарийлар. Җәмәгать, бу Мәскәүдә төшкән фото. Өченче курста укыганда безнең курсыбыз белән Территория фестиваленә җибәрделәр. Территория фестивале ул фестиваль современного искусства дип атала иде. Ул вакытта безгә мастер-класслар бирделәр. Чулпан Хаматова, Евгений Миронов, э, Теодор Курензис, э, Италиядән дә хәтта безнең остазларыбыз бар иде. Шул вакытта, бу инде өченче курс, ә Артем Олегович Пискунов, минем коллегам, минем тормыш иптәшем бүгенге көндә, ул вакытта инде беренче курстан ук ул инде игътибар билгеләрен күрсәтеп, битараф булмаган. Булмаган. Булмаган түгел, булмады, мин белә идем аны. Ләкин мин битараф идем ул вакытта. Пискунов ничектер, бер ничек тә минем өчен егет була алмый иде. Ир, ир итеп карамый идем мин аңа. Ул бары тик минем курсташым иде ул вакытта. Бу өченче курста Мәскәүдә миңа чәчәк бүләк итте инде хисләнеп, мин шул кызыл чәчәк белән кызыл йокы киеменнән фотога төштем. Хисләнеп. Ә артта минем курсташым бик матур итеп йоклап ята. Лия Фаритовна Вильданова, ул 5 ел буе Тинчурин театрында хезмәт куйды, бик талантлы артистка иде, ләкин тормышын үзгәртте дә 2013-тә китте шул театрыбыздан. Бик кызганыч. Бу шул Мәскәүдә төшкән. Розаны алдыгызмы соң? Роза онытылган! Роза онытылып калган менә шул тулай торакта. Шуннан без вокзалга юл тоттык. Минем кулда сумкалар. Әйтәм, Артем миңа батырып-батырып карый, ул теге Розаны эзли икән. Шуннан сорыйм поездга утыргач. Ә теге Роза кая? Әйтәм, ой, Роза калган шул Артем. Артем шунда үпкәләде. Минем чәч, мин бүләк иткән чәчәкнең кадере шуның кадәр генә икән, диде. Ул вакытта шуның кадәр генә булгандыр инде, күрәсең. Скоро менә миндей тигерлица. Юлбарисица. Юлбарисица. Ой, кызыл сапогилар белән хисләнеп йөри идем мин, әй, кызыл сапоги, кызыл башлы, кызыл шарфлар. Һәм шул ук биттә, шул ук биттә карагыз әле, менә монда. Бу шәһәрдә клубка йөри торган кыз һәм менә бу авылдан Мәскәүгә экскурсиягә килгән кызга охшаган. Нәкъ. Ике төрле Ну, мин бүген дә шундый, хәзер дә мин шундый. Я мине танымыйлар, апа, үзгәргәнсең диләр. Я мин авыл баласы, я шәһәр баласы, я 14 яшьлек кыз сыман, я 33 яшьлек ханым сыман. Монда да шул песи булып уйнаган чорлар. Менә монысы безнең инде училищеда укыйбыз әле, ләкин Тинчурин театры базасында уйнаган беренче ролебез. Бу Шамил Фәрхетдиновның Нәрсә соң ул Яңа ел дигән әкиятендә мин Айсылу ролендә. Кыз, 8 яшьлек кыз ролендә. Ул әкиятне хәзер улыма әкият итеп сөйлим. Һәм ул ярата аны. Шым-шым турында сөйлә әле, ди. Шым-шым турындагы. Бу фотога тагын игътибар бирмичә калдыра алмыйм. Резидәнең фотоальбомында безнең бер күп икән охшамлыклар төшкән фотолар. Резидә ашарга ярата. Ашарга ярата. Җәмәгать, бу кешене сез беләсез, карагыз әле. Бу минем курсташым, театрыбыз артисты Илфак Хафизов. Без бергә укыдык. Илфак Хафизов, театрыбыз... Илфак Хафизовны да гел танымыйм. Танымассың, чәчен кара син аның. Зөлфәт э, Закиров, Артем Пискунов, Илфак Хафизов һәм мин. Без дүрт курсташ бүгенгесе көндә Тинчурин театрында хезмәт куябыз. Бу шулай ук безнең, анысын болай күмәк кенә күрсәтик, бу безнең диплом спектакле. Һади Такташның Җир уллары трагедиясе буенча куелган спектакль. Мин монда Әкълимә ролендә. Әкълимә, монысы Илфак Хафизов э, Кабил ролендә. Шәп спектакль иде, минемчә. Так, боларын сөйләп тормасак та була. Диңгездә төшкән фотолар, монда цензура. Эй, монысын кара син! Кара, моны мине кем үбә дип уйлыйсың? Таныйсыңмы бу кешене? Күрәм, таныйм да. Мәрхүм булды инде хәзер. Ләкин минем өчен бик кадерле фото. Бу Ирек абый Бахман. Ирек абый Бахман яраткан кешесенә дуңгыз дип дәшә иде яратып. Ар, бу э, бер спектакльнең прогонына килде дә ул. Кочаклап үпте дә Артемга әйтә. Әй, Повезло шушы дуңгызга дип мине шапылдатып үпте ул теге. Әни минем шулай үбә, болай гына түгел, мин үзе суырып алып чыгып китәм. Ирек абый Бахман да мәрхүм шулай итеп үбә торган иде. Шул вакытта зур альбом ясаган. Әйе. Зур альбом. Ирек абый дигәннән, Ирек абый шул вакытта әйткән иде, мин үлгәч, минем каберемә ромашкалар китерерсез дип. Һәм без Артем белән аның каберенә ромашкалар китердек бер ел, әле менә бер елны гына. Боларын сөйләп тормабыз дип уйлыйм. Тагын монда бер хәтирәле бит бар. Анысын да искә аласым килә. Бу альбомымның бу бите театрыбыз артисткасы мәрхүм булган Айгөл Әхмәтовага багышлана. Айгөлнең соңгы роле Кәрим Тинчуринның Сакла шартламасын спектаклендә Мөршидә роле һәм без әлеге спектакльдә аның белән бергә эшләдек. Шуңа күрә бу фотолар минем өчен кадерле. Айгөлне сагынганда мин шушы альбомның шушы битен ачып карыйм. Айгөл белән без икебез дә Рәшит Муллалевич балалары, бер әти балалары. Шуңа күрә аның белән бик теге җан дуслар идек дип тә әйтә алмыйм, чөнки без дуслашып өлгермәдек, ни кызганыч. Мин театрга килгән генә вакыт, 2010-да инде Айгөл китеп барды шул. Озак авырудан соң. Менә Минем менә бу альбомга аеруча тукталып китәсем килә. Резидә моны аерым шундый упаковкадан Саклый. саклап алды. Мин әйтәм, нинди альбом икән соң бу дисәм, туй альбомы икән бу. Әйе. Туй альбомына күчик әле. 2008 елда училищены тәмамлап, Артем Олегович белән эшкә кердек бит инде. Ләкин әле ул миңа һаман курсташ Артем гына. 2 ел бергә эшләгәннән соң бары тик 2010 елда гына, ой-ой-ой, 2010 елда гына ничектер минем аңа мөнәсәбәтем үзгәрде. Һәм без аның белән 2014 елга кадәр 4 ел буе очрашып йөрдек егет кыз булып. Һәм 2014-нең сентябрендә ниһаять, ниһаять Артем Олеговичның Җиңде. Әйе, тәкъдименә ризалашып, мин аңа кияүгә чыгарга булдым һәм без гаилә корып җибәрдек. Ни кызганыч, никахыбызның фотолары юк, сакланмаган. Менә шундый бик матур туй фотолары. Шунысы Парк Горького-да. Иң игътибарлы тамашачыларыбыз Артем Пискуновның чәчләре ничек үзгәргән дигән сорауга җавап бирә алыр мөгаен. Монда һәр фотода җә озын чәчле, аннары соң икенче төсле. Әйе, әле без менә студент, монысы училищены тәмамлаган выпускной альбомы, астагфирулла. Мин монда үземә ошамыйм. Менә ошамыйм мин монда үземә. Белмим, күз карашым хәтта ошамый. Ярар. Без Пискуновның прическасы турында сөйләшә идек. Менә Артем Олеговичның монда чәче кыска. Так, колагында алкасы да бар бераз. Ярар инде, анысын әйтмәсәң дә ярар. Менә монда тагын кемнәрне таныйсыз? Зөлфәт Закировны таныйсыз, минем курсташым. Монысы мин инде, менә монысы Илфак Хафизов, менә монысы безнең шул училищедагы күңелле чорлар, малай. Менә. Шул. Так, ярар. Монда безнең педагоглар хөрмәтле. Һәм, димәк, Артем Олеговичның чәч турында сөйләшүне дәвам итәбез. Игътибар итсәгез, аның монда чәче бик ни, рыжий. Безнең Юк, юк, әлбәттә. Ул аңа табигатьтән бирелгән төс. Ул үзе шундый җиз төсле иде. Иде. Һәм ул миңа әйтә инде, гадәттә хатыннар ирнең чәчен агарта ди. Ә менә син минем чәчне көрәнләттең ди. Ягъни мин бәбигә узгач, без Әскәрне көткәндә, Артемның ни өчендер чәченең менә бу җиз төсе бетте. Юкка чыкты ул. Без уйладык инде, о, хәзер бер рыжий бәби туар ахыры дип. Юк, Әскәрдә алай безнең рыжий дип әйтеп булмый. Ни өчендер менә, ну, кайнанам искә ала, минем дә чәчем шундый иде яшь чакта, аннан соң аның да чәче көрәнләнгән. Кайнанам дигәннән, менә бу безнең туй көне төшкән фото. Монысы минем әти-әнием Нурислам белән Гөлфәния, монысы әти, әти белән әни шулай ук Артемны туып үстергән, миңа ир бүләк иткән әти белән әни, Олег әти һәм Гөлсинә әни. Минем кайнатам, кайнанам була. Алар Мөслимгә яшиләр. Нишләп нәкъ шушындый күлмәккә тукталдыгыз? Так, без өйләнешкәнгә хәзер 9 ел, әйме? Ул вакытта, әлбәттә, теге мондый күлмәкләр модада иде. Ә, менә мондый балык формасындагы күлмәкләр әллә ни модада түгел иде. Ләкин без бит инде артист халкы кешедән аерылырга яратабыз. Һәм Артем Олегович та миңа сразу әйтеп куйды. Берүк менә мин синең яныңа килә алмый торган моның хәтле күлмәк кимә, синең яныңа килеп кочакларлык, үбәрлек булсын, диде. Һәм без әни белән бик озак эзләдек. Әлбәттә, мин әни белән эзләдем туй күлмәген, чөнки әни минем иң якын сердәшчем, иң якын дус кызым, иң якын Иң якын, иң кадерле кешем. Шуңа күрә шушы теге җаваплы эшне дә без нәкъ менә әнием белән бергә башкардык. Озак эзләдем мин туй күлмәген. Кыйбат булдымы? 30 меңгә алган идем ул вакытта. Ул вакытта. Әйе, 9 ел элек 30 меңгә ул шактый кыйммәт иде инде. Чөнки аның гипюры шундый бик ну, сыйфатлы. Гипюрдан гына болай карап торышка бер нәрсәсе юк кебек, ләкин миңа бик ошый туй күлмәгем. Һәм фатам да бик ошый. Греческий стиль дип аңлаттылар аны ул вакытта. Үземнән бик канәгать идем инде ул көнне кыскасы. Матур невеста идем дип саныйм үземне. Матур. Искиткеч матур фотолар ясаганнар. Менә монсын бу фотога, бу фонга аптырый инде кеше, бу нинди, бу чит илдә мәллә диләр, бу нинди ак таулар диләр. Җәмәгать, бу Залесныйдан ерак түгел, Аракчино бистәсе. Юдино белән Залесный арасында Аракчино дигән бистә бар һәм анда менә шундый гипс таулары бар иде. Һәм безгә ул вакытта фото-видео эшләгән егет-кызлар Тәкъдим иттеләр, менә шундый ак таулар, анда фотолар шәп килеп чыга. Әйдәгез, шунда барабыз, диделәр, без итәбез. Әйдәгез, как раз мин үзем Залесный кызы, туебыз Юдинода, ул безгә, ул безнең нигә, юл өстендә генә иде. Туебызда 136 кеше булды. Бары тик, бары тик. Бары тик. Кемнең яктан күбрәк? Безнең яктан ялгышмасам, минем яктан, чөнки Артемның туганнары күбесе Чаллы Мөслим ягында, өлкәннәр әлбәттә килә алмадылар. Ләкин без өлкәннәр янына үзебез кайттык бер атнадан. Шулай итеп, без уйлый башладык инде язылышу тантанасын чашада уздырырбыз дип башта. Хәтта көнен билгеләп куйдык, хәтта теге дәүләт пошлинасын да түләп куйдык. Көнен, сәгатен сайладык, залын сайладык. Бер заман ЗАГСка барырга исемлек төзи башладык. 60 кешедән арта безнең исемлек. Әлбәттә, анда яшьләр генә диярлек инде шул ике туган абыйлар, апалар. Ләкин без күп, Аллага шөкер, минем әтиләр 6, 5 бер туган, әниләр 6 бер, бер туган, шуңа күрә ике туган, э, туганнарыбыз күп. Саны киттек 60-тан артык. За, бер генә ЗАГСка да аның кадәр кеше сыймый. Шуннан без уйлаштык, әйдә, икәү генә барып язылышыйк та, ә инде э, выездная регистрация дибез инде, э, күчмә регистрацияне әйдә театрда уздырыйк дип, бу инде символично да була дип, ике артист бит инде имештер. Шулай итеп без аны театрда уздырдык бик матур итеп. Монысы инде шул туйдан мизгелләр, монысы выкуп. Выкуп бу. Выкупка махсус профессионал артистлар чакырткан идем мин дус кызларымны мәшәкатьләп тормас өчен. Бу шул выкуптан күңелле мизгелләр. О, менә бу фото. Аны кара да син, менә моны кара син. Кара. Күңелле узды инде, Аллага шөкер, күңелле узды. Искә төшерерлек хатирәләр бихисап. Артем Артем әфәнде шакката. Неужели? Булды бугай бу дип. Булды бугай бу дип үзе дә шаккаткан, ышанмый теге үзе дә. Монда мин җылый-җылый әниләрне кочаклыйм. Э, гомумән, мин регистрация буе җыладым. Чөнки ул бит инде кияүгә чыгу теге шундый Гаилә кору бит инде ул иң җаваплы мизгелләрнең берсе. Һөнәр сайлау һәм гаилә кору. Ә инде менә әтиең белән әниеңнең күңеле тулып сиңа карап торалар, туганнарың сине ак күлмәктән күрәләр, син басып торасың сөйгән ярың белән, менә-менә гаилә булырга торасың. Күңел тулмый нишләсен инде. Мин регистрация буе җыладым инде, кызарынып, бүртенеп беттем. Монысы Артемның иң олы апасы Лиза апа, улы Ринат белән. Ринат инде бүгенгесе көндә Казан театр училищесы студенты, абыйсы эзеннән китте. Әйе, алла бирсә, ул да артист булачак дип өметләнәбез. Шул. Искиткеч матур фотолар. Туебыз да бик күңелле узды менә бу туй, туй мизгелләре, банкет мизгелләре. Ә менә монысы Нәтиҗәсе. Монысы безнең улыбыз Әскәр. Пескунов Аскар Артемович. Бүген аңа, бүгенге көндә инде аңа 6 яшь, әле менә күптән түгел генә тулды. Алла бирсә, киләсе елга инде мәктәпкә җыенабыз. Ышанырлык та түгел, әле туган иде генә, әле корсагымны киереп йөргән идем генә. Соңгы көннәргә кадәр студентлар укытып, кичә укыттым, бүген балаларга мин таптым дип яздым. Һәм менә Инде 6 яшьлек җегет булды, субханалла. Шундый тиз, тиз үсәләр балалар. Тиз уза вакыт менә. Әскәр э, үзе әйткәнемчә теге елмаюга, нигә эмоциягә бик юмарт бала булмаса да, э, ләкин үзе башта кешедән ояла, тартына. Мин әйтәм инде бу ике менә бу менә бу ике оторва кешедән Ничек итеп шундый тыйнак бала туган икән дип. Әни әйтә, син үзеңне искә ал, ди. Син үзең дә, ди, кунакка баргач инде бигрәк тә, я кунаклар безгә килсә, кая утыртып куйсаң, шунда утыра идең. Ашыйсыңмы, эчәсеңме дип сорасаң, җавап бирер идең, ә үзең килеп сорамас идең, ди инде, тамагың ачкан булса да. Без апам белән икебез дә шундый теге тыйнак балалар булып үстек. Үзеңә ошагандыр ди, бәлки мин инде өметләнәм, Әскәр Алла бирса теге ачылып, нитеп, активлашып китәр дип, өйдә бик актив ул анысы. Менә кеше алдында инде барыбер ояла. Әле кичә дә ул безнең шигырьләр ятлый инде, 5 секундта озын-озын шигырьләр ятлый. Кичә инде әйтәм бит, туганнар килделәр ашка, шигырь сорыйлар, шигырь сөйләми инде, кеше алдында ояла. Ә болай инде шигырь ятларга мастер. Ә менә Әскәрнең актер булуын теләр идегезме? Мин үзем һөнәр сайлаганда миңа каршы килүче булмады. Шуңа күрә балам да һөнәр сайлаганда мин аның сайлавына каршы килмәм дип уйлыйм, Алла бирсә. Шулай дип әлегә фикер йөртәм, ләкин беркайчан да беркайчан да димә диләр. Шуңа күрә менә нәкъ шулай булачак, тәгаен шулай булачак дип әйтә торган түгел, бу тормыш. Әгәр дә инде артист булам дисә, ярар инде, Аллага тапшырган булыр. Ике артисттан әллә кем тумас инде анысы. Ләкин артист бул дип мин беркайчан да әйтмәячәкмен. Мин аны э, кайвакыт үзем белән съемкаларга йөртәм. Клипларга төшкәне бар аның. Хәзер менә аңа әкрен генә шушы процесс ошый башлады. Башта ул әйтә иде инде. Мин, мин аңа менә телевизордан балаларны күрәм, матур костюмнардан. Улым, синең шундый костюм киясең киләме? Юк. Мин әйтәм, кара нинди матур киемнәр, түбәтәйләр кигәннәр, киясең киләме? Юк. Кара ничек матур җырлыйлар, җырлыйсың киләме? Юк. Кара ничек шәп бииләр, биисең киләме? Юк. Карап әйтәм, аларны телевизордан күрсәтәләр, син дә күрсәтсеннәрме? Юк. Ярар, кем буласың соң? Пожарный булам дия иде. Каян килгән аңа ул фикер белмим. Безнең алай теге сөйләшкән дә юк инде ул турыда. Ләкин ул ничектер пожарный булам дия иде. Хәзер инде аңа иҗат дөньясы ошый башлады булса кирәк, ул әзрәк ачыла башлады. Мин инде өйдә аның янында котырып-котырып биим кайвакыт теге аны нитер өчен иркенлек бирер өчен аңа чакырам үзен дә әйдә әйдә улым минем белән бие әле әйдә русчалатып әйтсәм инде дурака валяю махсус теге матур итеп биемим ә музыка э, ритмына кушылып аның да җүләрләнүен телим ләкин әлегә сындыра алмыйм әле менә ләкин алла бирса киләчәктә ул да шушы иркенлекне тояр э, иҗатка гашыйк булыр дип өметләнәм ни өчен иҗатка аны гашыйк итәсем килә Театр артисты, э, гомумән теге артист юлыннан китәр өчен түгел, ә менә э, иҗатка гашыйк кеше беренчедән ул аның фикер йөртеше үзенчәлекле була. Ул э, теге киеренкелеккә бирелми һәм үзен кеше арасында иркен тота. Ул сөйләшә белә, үзенең фикерен әйтә белә. Ә бу артистка гына түгел, теләсә нинди һөнәр иясенә дә кирәкле сыйфатлар. Шуңа күрә иң мөһиме сау-сәламәт булсын балаларыбыз, әти-әниләребез. Үзебез тигезлектә яшәргә язсын безгә Артем белән Алла бирса. Тагын бәбиләр алып кайтырга язсын. Һәм балаларыбыз да үзебез дә җәмгыятькә, гаиләләребезгә кирәкле шәхесләр булырга язсын Алла бирса. Без бүген фотода Резеда Сәлахованы күрсәттек. Менә аның фотоальбомнарын карап чыктык. Бик матур итеп саклап барган. Дуслар, зинхар, сездәге бу Гореф-гадәтне югалтмаска тырышыгыз әле. Социаль челтәрләргә генә фотолар куеп, онытылмагыз. Зинхар, менә шушындый фотоальбомнар ясагыз. Бу бит шундый зур истәлек. Истәлек һәм менә шулай карап утыру шундый рәхәт. Рәхмәт сезгә шушы проект өчен. Шушы хатирәләргә чумдырган өчен шундый рәхәт булып китте. Әти-әнинең яшьлеген искә алу, үзебезнең гаилә корган, укыган чорларны искә алу бик рәхәт булды. Аягым җиңел булсын, проектка озын гомер телим. Амин шулай булсын.